sadaqanın kopma karşısıdır. Sadaqa Allah koşkan rəvişdə malını kimitu, riba ol Allah tıyğan rəvişdə malını arttırı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, kişi malının hürmeti, onun kanının hürmeti kibik. Yani kişini ötürge yaramağan kibik, onun malında haksızlığa aşağı yaramaydı. Ribanın zararları dünyada da hem ahirette de bulurga mümkün. Dünyadaki zararları mesela gadette riba alışının malı kubeyse de ahir çekte ol fakirlikke düşe hem malının bereketi bite faydasını görmey. İkinciden malı kimimese de ol mal ana hurluk, uyat, bozukluk, katı kumullilik, gadilsizlik hem hıyanet getire. Üçüncüden malların riba yolu bilen olganı üçün fakirler onu lağnet kılalar, beddua okuylar, kuralmıylar, hem şul sebeple onun üzerine, ailesine hem malına ziyan kile. Dörtüncüden onun malı haram yollar bilen artkanı kişilerge erişkeş, kup zalimler kişi malına kızıquşular, onun malını tartıp talap alırga aşkınalar, ul mallar onun helal tapkan malı tugul deyip üzerine helal kılacaklar. Beşinciden İbn Abbas radallahu anh aytkençe, andi kişinin sadakaları, cihadı, hacı, tuğanlık ciplerin tutaştırı kibik, yani izgi amelleri kabul edilmezdi. Ulgeç, dünya malı ona iyermi, belki günahları iyere hem cezası bula, hem bu en zor hasret bulup dura. Jilinçiden hadiste aytilgençe, baylar cennetke, fakirlerge qaraganda 500 yıl sonra kirirler. Eli bu halal yol bilen kesip itüşü baylar turunda, eyinde haram yol bilen kesip itüşüler turunda eytip durası da yok. Garip dilinde indi riba sözüne kilgende, riba sözü Garipçe'de rabe yarbu fiilinden yasalgan arttı hem üstü məğnesinde. Haram sanalatırgan riba şu sözden alıngan. Kur'an'da Allah Teala bir neçe ayette ribanın haram ikenligi turunda ayta. Mesela Rum suresinin 39. ayetinde Allah Teala ayta, kişilerge arttırıp alu üçün verilgen ribalarınız Allah huzurunda artmaz. Meğer Allah rizalığı üçün zekat verüşüler malların 2 tapkır arttırırlar de. Ebu İshak aytti, yani Lisanul Arab'ta getirile, riba yani birgenden artıqraqını qaytarı üçün kişiге eybir veru. Riba 2 türlü buladı, haram bulganı ol buruşqa verip, arttırıp yaki üsteme fayda bilen kiri qaytarı, haram bulmağanı kişiге bulak verip, kubrak bulak alını ümit etudi. Yani mınsı da ribaga kire, lakin ol haram tugul deyip, tildagi, Arap tilindagi ma'nosini anlata. Riba savdo türlerinin qat'iy tiyilgan türü. Ribanın şeriatdagi ma'nosini bilu tiyish. Şeriatdagi ma'nosi indi, yani onun ma'nosini turli shabireler keng taralgan ma'nolaridan riba oldu. Malını malga, tavarını tavarga alıştırganda beraberine olmaşı bulmagan artık ülüş mal. Artık ülüş mal hakiki mal bulurga mümkün, maddi mal bulurga mümkün, yaki hükmü mal. Yani fayda alu, tabuş alu kibik. Ribavi muamelelerini kullanıp. Şulay itip ribanın 2 türü de şeriatta bilgilengen. Birisi ennesiye deb atala, buruş birgendagi riba, hem ikincisi el-fadıl deb atala, malını malga satkanda arttırıp alu, yaki bir türlü malını bir-birisine alıştırganda arttırıp alu. Kur'an, sünnet hem icma boyunca riba muameleleri haram kılıngan. Allah Teala Bakara suresinde ayta meselen 275. ayette Allah sevdanı helal kıldı, ribanı haram kıldı deyip. Şulay Bukhari, Müslim, Tirmizi hem başka hadis alimleri rivayet kılgan hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem riba aşavşını da, onun aradaşçısını da, onun şahidin hem yazuşçısını da lağnet kıldı, hem alar bir tegiz dedi. Şulay etip İslam'da tıyılgan riba 2 türlü. Riba en-nasiye hem riba el-fadıl. Riba en-nasiye degeni. Cahiliyet zamanında Garipler şuşu riba en-nasiye degenden başka türlü ribanı bilmegenler. Hem ol riba en-nasiye tülev vakıtı jitkenden son buruşunu tağında kişiktiru üçün alına tırgan üsteme tülev. Buruş tavar hakkıda birip turulgan eybirde bulurga mümkün. Riba en-nasiye üzü 3 türlü bula. Tülev vakıtın kişiktiru üçün üsteme tülev alu,
авырлык яки күләм белән, объем белән үлчәнә торган товарларны үзе кебек булмаган товарга бурычка сатканда түләүне арттырып алу, авырлык яки күләм белән үлчәнми торган товарны үзе кебек товарга бурычка сатып түләүне арттырып, бурычка сатып түләүне арттырып алу. Мисалларын китерәбез инде аңлаешлы булсын өчен. Мәсәлән, бер капчык будайны капчык ярым будайга бурычка сату. Яки бер капчык будайны 2 капчык арпага бурычка сату. Ягъни булар риба санала. Бер йомырканы 2 йомыркага бурычка сату. Ягъни бурычка булганда менә шу риба ан-насия дип атала. Һәм инде шушы бу мисалларның барсында да риба ан-насия бар. 2 товарның берсендә бәрабәренә түләү булмаган өстәмә алыну, өстәмә өлеш файда алыну сәбәпле. Микъдарлары бер тигез булганда харам кылуның сәбәбе, ягъни бер капчык будайны бер капчык будайга да алыштыру ярамый, бурычка булганда. Харам кылуның сәбәбе бәясенең өстәлүе. Чөнки гадәттә сату алу килешүе вакытында түләнүгә караганда кичектереп түләнгәндә товарның бәясе артыграк була. Шуңа күрә дә мәсәлән кичектермичә сатылганда товарның бәясе 100 сумга сатам дисә, әгәр инде бурычка сатканда гадәттә 10-га яки 120-га сата. Ягъни гадәттә шушылай сәүдә эшләрендә шулай эшләнелә. Шуңа күрә дә бу риба санала. Икенче төре сәүдә рибасы һәм ул шулай ук риба әл-фадл дип атала, арттыру дип атала. Авырлык яки күләм белән үлчәнә торган малны үзе кебек малга арттырып сату. Хәдистә искә алынган 6 төр товар, аны инде күпләр беләләрдер. Алтын, көмеш, будай, арпа, туз һәм хөрмә кебек, алар рибави сәүдә товарлары саналалар. Сәүдә рибасы риба ан-насиәгә илтү юлын каплар өчен харам кылынган. Ягъни Коръәндә төп әйтелгән ул бурычка сатуда риба алу. Әмма сәүдәдәге бер капчык будайны 2 капчык будайга алыштыру кебек, бурычка булмаганда бу инде риба әл-фадл, сәүдә рибасы дип атала. Бу тыелган, чөнки риба ан-насиәгә бурычка сатып табыш алуга илтә торган юлларның берсеннән санала. Рибаның беренче төре Коръән тексты буенча, ягъни бурычка сатканда арттырып алу беренче төре Коръән тексты буенча харам кылган һәм ул җаһилият заманында киң таралган булган. Әмма рибаның икенче төре бәрабәренә түләү каралмаган өстәмәне үз эченә алганга күрә чагыштырып кыяс буенча сөннәттә харам кылынган. Ягъни Коръәндә ул турыдан-туры харам кылынмаган, әмма сөннәттә кыяс буенча харам кылынган. Сөннәттә тагы да өченче төр рибаны сөннәт бәйг ан-насиәне харам кылды. Ул төрле товарларны үз җинсендәге яки башка җинстәге товарга бурычка сату, акчага сатудан башка. Акчага бурычка сату рөхсәт ителә, риба саналмый, әмма акчадан башка авырлык белән яки күләм белән үлчәнә торган малларны бурычка сату дөрес булмый, риба була. Данәләп яки озынлык белән санала торган малларны сатып алуда риба юк. Мисалларын китерәбез инде, мәсәлән, кыскартам монда. Мәсәлән, 5 метр тукыманы үзе кебек 6 метр тукымага алыштыру, бер йомырканы үзе кебек 2 йомыркага, бер сарыкны 2 сарыкка алыштырып сатып алу ярый, әгәр ул бурычка булмаса. Бурычка булган очракта гына ул харамга әйләнә, тыела. Тарихка килгәндә, Гомәр ибн әл-Хаттаб әйткән, риба аяты Коръәннән иң соңгы ингән аятлардан һәм пәйгамбәр безгә аны бәян кылганчы вафат булды дигән. Ягъни шушыңа игътибар итәргә кирәк. Һәм рибаны калдырыгыз дигән. Гомәр радиллаһу анһу гарәп телен яхшы белүгә карамастан, риба сүзенең аерым шәргый мәгънәсе бар икәнен аңлаткан. İmam Fahri Razi үзенең тәфсирендә әйтә, шушы аятны Аллаһ Тәгалә сәүдәне хәлал кылды, рибаны харам кылды дигән аятны аңлатып, ул әйтә: Аллаһ Тәгалә сәүдәне хәлал кылды дигәне бүтән төр сәүдәләрне үз эченә ала. Ул инде определенный артикль белән, әл белән килә. Шуннан соң инде рибаны харам кылды дигәне шулай ук бүтән төр рибаны үз эченә ала. Шунда ук ул әл белән, определенный артикль белән килә, бүтәнесен эченә ала. Әмма бит инде ул риба ул вакытта гарәпләрнең аңлаган кулланыла торган риба арттырып алу. Арттыру дигән сүздән гарәпчәдән ясалган, шуңа күрә дә һәрбер арттыру риба булып чыга. Шулай итеп, һәрбер сәүдәдә арттыру табыш алу бар. Шулай итеп,
шушы ук аятта башы әйтә, бүтән төрле сәүдәдә рөхсәт ителгән ди. Икенче яртысы әйтә, бүтән төрле арттыруда, табыш алуда харам кылынган ди. Шуңа күрә дә Гомар радиллаһу анһу әйткән, моны бәян кылу, аңлату, риба дигән сүз нинди мәгънәдә аңларга кирәк? Шәргый мәгънәсе аның нинди? Шушыны белмичә торып, рибаның нәрсә икәнен белеп булмый дигән. Вакыт әзрәк кенә инде вакыт сорыйм. Кайбер сахабалар риба ән-насияне генә харам санаганнар. Ягъни гарәпләр җаһилият вакытында бурычка сатуда арттырып алуны риба санаганнар. Һәм сахабалардан Ибн Аббас, Усама ибн Зейд, Аз-Зубайр риба ән-насия генә харам дигәннәр, әмма башка төрле рибаны, фадылны, ягъни сәүдәдәге арттырулар харам түгел. Ягъни шундый фикердә булган. Әмма инде табигиннар вакытында гына рибаның ике төре дә, бурычка сатканда арттырып алуда, һәм дә товарны товарга сатканда да арттырып алуны табигиннар вакытында гына бер фикергә килеп иҗма кылганнар. Һәм бу инде бәйле төрле мәсьәләләрнең рибаның сәбәбе, харам кылыну сәбәбе нинди, гыйләсе нинди икәндә төрле карашта булганнар. Кыскартып әйтәбез инде, Хәнәфиләрдә ул рибаның гыйләсе сәбәбе, ягъни ни өчен риба тыелган һәм кайсы очракта риба тыела, бу инде үлчәнә торган малларны бер-берсенә алыштырганда арттырып алу, яки бурычка бергәндә бу күләм белән яки авырлык белән үлчәнә торган малларны бурычка сату, алу риба дип саныйлар. Безнең инде теге темасы, иң төп темасы мусульман түгел җәмгыятьләрдәге рибага мөнәсәбәт Хәнәфиләр тарафыннан дигән вакыт булмау сәбәпле инде кыскача гына әйтеп китәбез дә. Имам Абу Ханифа әйткәнчә, риба саналсын өчен сату алу маллары ике якныкыда мал мәгъсум булырга тиеш, ягъни шәригать тарафыннан саклана һәм яклана торган булырга тиеш. Мусульман дәүләте булмаган җирләрдә кешенең малы, хәтта ул үзе ислам диненә керсә дә, хәрби дип атала һәм аның малы шәригать тарафыннан сакланмый, якланмый. Хәтта аның җаны да сакланмый, якланмый һәм аның өчен түләү каралмаган. Шуңа күрә дә мусульман түгел җәмгыятьләрдә, мәсәлән, ислам динен кабул иткән кешене үтерсәләр, шәригать буенча аның өчен кысас та каралмаган һәм дия түләүдә, кан хакын түләүдә каралмаган. Инде аның малын түләү бигрәк тә каралмаган. Шуңа күрә дә мусульман түгел җәмгыятьләрдә кешенең малы, хәтта ул ислам динен кабул итсә дә, аның малы шәригать тарафыннан сакланмаган, якланмаган, аның өчен җаваплылык юк. Шул сәбәпле рибави мөнәсәбәт булса да, Имам Абу Ханифа әйтә, ул малларның сакланмый, якланмый торган булуы сәбәпле риба саналмый, һәм икенче шарты ди, ике малда шәригать тарафыннан бәяләнә торган булырга тиеш, һәм шулай ук инде мусульман түгел җәмгыятьтә мусульманнарның малы иминлектә түгел, мәгәр кафирләр белән иминлек килешүе төзү сәбәпле, ягъни мусульманнар аларның малына кагылмый, алар мусульманнарның малына кагылмый, шул сәбәпле генә риба мәсьәләсендә фәтва бирәләр. Мусульман кешегә мусульман түгел кеше белән яки хәтта мусульман кеше белән рибави муамәлә кылса, ислам дәүләте булмаган җирләрдә ул инде харам саналмый, рөхсәт ителә Абу Ханифа әйткәнчә, әмма фәтва бирәләр, андый малны инде үз шәхси файдаңа кулланмаска, әмма садака итәргә, бүләк итәргә, хәтта садака итеп бирергә дә була дип Абу Ханифа үзенең фикерен әйтә. Аның укучылары Абу Юсуф һәм Мөхәммәд инде башкарак фикердә. Әмма ничек кенә булса да, бу мәсьәләдә Абу Ханифа һәм башкалар арасында бик зур аерма бар. Һәм мондый мәсьәлә бар, бу инде теге урамда чыгып сөйләр өчен түгел халыкларга, әмма шушындый мәсьәләләр бар шәригатьтә, һәм Абу Ханифа инде әлбәттә аның гыйлеме зуррак булган һәм тақвалыгы да безгә караганда, шуңа күрә дә аның фикеренә дә колак салып, инкар итеп түгел, бу мәсьәләләрне тикшерү кирәк һәм тикшерүгә мохтаҗ бигрәк тә безнең җәмгыятьтә инде Сәйид хәзрәттә мин инде чыгышын аның тыңлый алмадым. Дарул куфр, күфр иле саналамы без яшәгән җирләр, яки мусульман иле саналамы? Элек инде мусульман җирләре саналу сәбәпле ул дарул куфрга, күфрлек иленә әйләнгән саналамы, яки мусульман җире мусульман иле булып кала бирәме? Шушыңа бәйле рәвештә безгә рибави муамәлә рөхсәт ителәме, ителмәйме дигән мәсьәләдә шушыңа бәйле.
Һәм бу мәсьәлә хәзерге вакытта инде ул ачык, кала тикшерелә башлаган гына дип әйтергә була. Рәхмәт тыңлаганыгыз өчен, инде гафу үтенәм вакытны күп алган өчен. Bu meseleye bağlı kesinlikle çok önemli zaman anlayışlı. Менә шу ике фикер бар инде безнең Ханафи мәсьәбендә. Абу Ханифа үзе әйтә, мусульман белән мусульман түгел кеше арасында, хәтта мусульман белән мусульман арасы булса да, кафир илендә яшәүчеләргә мондый мөгамәлә рөхсәт ителә, зыяны юк, мубах дип әйткән. Укучылар инде әлбәттә Абу Юсуф һәм Мөхәммәд мусульман белән мусульман арасында булса, кафир җирендә, илендә булса да рөхсәт ителми, әмма мусульман белән мусульман түгел кеше арасында рибави мөгамәлә рөхсәт ителә дип. Без инде кыскача әйткәндә, әгәр банкның хуҗасы мәсәлән, акчаның хуҗасы мусульман булмаса, андый кешедән кредитка алу да, андый кешегә кредитка бирү дә рөхсәт ителә. Әмма инде монда, ягъни бу бик зур мәсьәләсе, булай гына җавап бирә торган түгел, чөнки без банклардан алабыз. Ә банктагы акча кемнеке ул? Аның хуҗасы кем? Менә шушы мәсьәләне чишү кирәк була башта. Ярыймы, ярамыймы икән дип яши. Bu indi bizleri şartlarla beylerine koyduğumda yarışlar. Hacı'nın bitindanın özünün şartları var, neleri var? Yani kredit meselesi, borçka alı meselesi hacıga beyli tugul turdan turu. Borçka alı meselesi özü ayrı mesele, hacıga var özü ayrı. Hacı'nın şartları var bitinde. Balik, akıllı, Müslüman bulu, azat bulu, gailesini temin edirlik, akşa kaldırı, hem yollarının imin buluğu, hem barıp kaytarlık özünün malı bulsa, ol bitinde rüksatlı. Ol malını ol nişik algan, onu urlab alganmı, talab alganmı, borçka alganmı, özü işlep alganmı, ol mesele başka mesele. Yani malını borçka alı yarıyımı, ol hacıga gına beyli tugul. Hacıga kazanğa varır için malını borçka alı yarıyımı, yok mu? Şuluk mu? Şunda yok. Yani hacının özüne beyli mesele tugul.